Bütün галәмнәрне юктан бар итүче, безне тәрбия кылучы, ризыкландыручы, ул гына гыйбадәткә лаек булган бер Аллаһ Субханаһу ва Тааля га сана мактау улуглауларыбыз булса иде. Шушы җомга көннәрендә җомга көнен улуглап, гусул тәһарәтләр алып, чиста матур киемнәр киеп килгән хөрмәтле мөэмин мусламан кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Һәр барчабызга да Аллаһ Субханаһу ва Тааля дәрәҗәләрне артырсын, савапларны артырсын, я Рабби. Алхамдулиллахи, монда җыелганбыз икән, димәк, Аллаһ Тааля безгә туры юлга басуны җиңеләйткән. Без мусульман булдык, әмма ләкин шундый хәлне күрергә туры килә. Без намаз укыйбыз, шәригать динебез кушканча яшәргә тырышабыз. Тик якыннарыбыз моны аңламый, ислам кушканча яшәргә теләми. Нишлек икән, аларны ничек дәгъват кылыйк, ничек итеп намазга бастырыйк дип баш вата башлыйбыз. Хатыным яисә ирем намаз укымый, әти-әнием диндә түгел, балам гыйбадәтләрен үтәми, мин дуга кылам, аларны дингә чакырам, ләкин бер нинди нәтиҗәсе юк. Киңәш бирегез, гаилә әһлемне, туганнарымны, дус иптәшләремне ничек итеп дингә чакырыйм диләр. Әлбәттә, бу җиңел сорау түгел. Монда универсальный бер совет биреп булмый. Бүген кайтыгыз да шуны эшләгез. Алар иртәгә ук намазга басачак дип әйтерлек чара юк. Ләкин бу мәсьәләдә төшенкелеккә бирелергә ярамый. Кулларыбызны төшермәскә кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә тормышыбызда күрсәтмә буларак изге Кур'ан китабын биргән. Шушы сораубызга җавапны да без иң элек Кур'ан китабыннан, Аллаһның китабыннан эзләргә тиеш булабыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля дәгъват кылу хакында Нахл сурасының 125-нче аятында шулай дия: "Ба'да аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Уд'у иля сабили раббика бил хикма." Хикмәт белән Раббыңның юлына дәгъват ит. Монда иң мөһим сүзе хикмәт белән. Бу Аллаһның буйрыгы, Аллаһ Тааляның әмере, дингә хикмәт белән чакыру. Хикмәт белән чакырмасак, без кире нәтиҗә алачакбыз. Шуны аңларга кирәк. Әгәр безнең сүзләрдә хикмәт юк икән, без кешене киресенчә диннән ерагайтабыз гына. Мәсәлән, атасын исламга чакырырга теләгән улы килеп, әтисенә турдан-туры: "Син дөрес эшләмисең, болай яшәргә кирәк" дип әйтсә, бу хикмәтле дәгъват булырмы? Монда башка юлларны сайларга кирәк. Бер дә булмаса, инде үзе 40-ка җиткән кеше булса да, әтисен үгетләргә теләгән кеше иң элек әнисе белән яисә башка аларак бер туганы белән киңәшләшсен иде. Дәгъват бул чакыру дигән сүз, һәм аның асылында дуслык хиссията. Ягъни ачуыбыз килгән вакытта без кешене чакыра алабызмы? Мәсәлән, сез кемнедер кунакка чакырырга телисез. Ачу һәм нәфрәт белән: "Эй, бүген миңа кил әле" дип чакырсагыз, кунагыгыз килерме? Йөз чиереп, сез кафирләр, мөшрикләр дип, мин сезнең тормыш алып бару рәвешегездән җирәнәм дип дәгъват кылып булмый. Ислам дине ул матур дин. Димәк, без якыннарыбызны йомшаклык белән яратып насихат кылырга тиешбез. Кешегә син кафир дип әйтү җиңел, ләкин онытмаска кирәк, үзеңнең дингә кергәнче рәвешеңне, нинди тормышны син алып бардың, бәлки синең гына хаталарың күбрәк һәм авыррак булгандыр. Алга таба Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Вал мау'изатил хасана" күркәм рәвештә, вагазда, ягъни иң гүзәл шәкелдә
мөрәҗәгать ит. Әл-хәсәнә биредә яхшы, гүзәл дигәнне аңлата. Гүзәл насихат нинди буласын ул? Ул йөрәкләргә үтеп керә алырлык матур сүзләр эзләп таба алу. Әгәр сез чыннан да кешене дингә өндәргә телис икән, аның күңелен төшерә алырлык сүзләр сөйләмәгез, ачуын чыгармагыз. Сездән сакланырга мәҗбүр итмәгез. Кешене син намазга басмасаң, җәһәннәм утында яначаксың, газап белән куркытып кына кешене өндәргә ярамый. Әй, булмый инде бу кешедән, күпме аңлатам инде, ул барыбер үзенекен тукый дип, ул да селтәргә ярамый. Бәлки әле вакыты җитмәгәндер. Кеше бер мизгелдә генә үзгәрә алмый. Һәм шул ук аятта Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ваҗадилһум биллати һия әхсан". Китап әһелләре белән яхшы сүзләрне кулланып, акыллы итеп бәхәс алып бар. Ягъни дин өчен бәхәс алып барырга туры килсә дә, бәхәсне иң гүзәл рәвештә хикмәт белән алып барырга кирәк. Димәк, без нәрсә эшләргә тиеш? Без кемне дә булса хөкем итәргә тиешме? Бездән таләп ителгәне күркәм рәвештә ислам диненә өндәү, динебезнең матурлыгын күрсәтү. Калганын без Раббыбызга, Аллаһ Тәгаләгә калдырырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә үзе генә кешенең күңелендә барлыкка килгән үзгәрешләрне күрә ала. Кеше гомумән бер генә көн эчендә үзгәрми. Сахабалар бер көн эчендә генә үзгәрмәгәннәр. Коръән Кәрим, Аллаһның китабы 23 ел дәвамында иңә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссалату вассалам Мәккәдә ничә ел дәвамында кешеләрне ислам диненә чакырган, еллар буе тәрбияләгән. Без вагазлаудан туктамаска тиеш. Нәтиҗә ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән. Бәлки ул кеше бүген синең сүзләреңә кулак салмас, ләкин берничә көннән, атнадан, айлардан, елдан ул кеше уйланыр, фикер йөртер һәм иншаллаһ ислам диненә кайтыр. Шуңа күрә әлеге аятта алга таба Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә булай дия: "Инна раббака хува а'ламу биман далла ан сабилихи ва хува а'ламу бил мухтадин". Раббың адашучы, котылу юлыннан тайпылучыларны һәм иман китереп, тақва тугрылыклы булучыларны яхшырак белә. Монда һәр кемгә уйланырлык җирлек бар. Шушы аятта әйтелгәннәрне төшенергә, тырышырга кирәк. Ләкин безнең проблема шунда, без үзебезне алардан яхшырак дип уйлыйбыз. Ул тайпылган, мин юк, мин дөрес юлда дибез. Чын барлыкта кемнең адашкан булуы бары Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә генә белә. Шуңа күрә дә дәгъват кыларга хикмәтебез җитми. Нәхл сүрәсенең башка бер аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Хуаллазі анзала минас самаа'i маa'an лакум минһу шаҗарун ва минһу шаҗарун фиһи тусимун. Минһу шарабу ва минһу шаҗарун фиһи тусимун". Ул сезгә күктән суны иңдерде. Ул суны сез эчәрсез һәм ул су агачларны сез сөтеннән, итеннән, йоныннан һәм тиресеннән файдалана торган хайваннарның көтүлекләрен сугарды. Күктән су иңдерде диелә. Уйлап карагыз, су булмаган җирдә тереклек бармы? Әгәр яңгырлар яумаса, җир үле булыр иде. Анда бер ни үсмәс иде. Ләкин Аллаһ Раббыбыз су иңдерә һәм җир йөзендә төрледән-төрле үсемлекләр үсеп чыга. Алдагы аятта шул хакта Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Юнбиту лакум бихи зара ва зайтун ва нахила вал а'наб ва мин кулли ثمرات инна фи залика ла'атан лиқауми ятафаккарун". Ул сезгә күктән җибәрелгән су белән ашлыкларны, зәйтүннәрне, хөрмәләрне,
йөзем, чукларын һәм башка сез күргән җимешләрне бирә торган үсентеләрне үстерә. Бу нәрсәләрдә фикерләүчеләргә һәм җимешләрне яратуда Аллаһның кодрәте турында уйлаучыларга галәмәт бар. Димәк, яңгырлар яугач, нәрсәләр үсеп чыга. Ашлыклар, зәйтун, хөрмә, виноград һәм башка барлык төр җимешләр, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Ләкин шуңа игътибар итегез, үсемлекләрнең бер төре кеше катнашы булмыйча үзләре үсеп чыга. Үзләре җимеш бирә. Мәсәлән, җәй көне болыннарда, урманнарда үскән җиләкләрне генә алыйк. Аларны Аллаһ Тааля үстерә. Теләгән һәркем барып җыя ала. Икенче төр үсемлекләр исә кешегә мохтаҗ. Аларның орлыгын җиргә күмеп кую гына җитми. Су сибәргә, чүпләрен утарга, бөҗәкләрдән сакларга һәм башка эшләрне башкарырга кирәк була. Әгәр кешеләр тырышлык куеп үстермәсәләр, кайбер культураларны урманга барып кына җыеп кайтып булмый. Безнең көндә ашый торган ризыгыбыз икмәт белән бәрәңге дә карап үстермәсәң, истәлебездә булмаячак. Дәгъват белән дә шулай ук. Аллаһ Субханаһу ва Тааля җирне терелтү өчен су индерсә, кешеләрнең җаннарын терелтү өчен Коръән китабын, аятларын индерә. Йөрәкләренә Аллаһ сүзе үтеп кермәгән кешеләр үле җир кебек. Әйе, яңгыр явып кына үзеннән үзе үскән җимешләр булган кебек, бернинди дәгъватка мохтаҗ булмыйча ислам динендә булган кешеләр бар. Ләкин кайберәүләрне сабырлык белән дингә инергә кирәк. Безнең өммәтебезне терелтә ала торган су, ул да булса Аллаһның китабы Коръән Кәрим. Без кешеләрне Аллаһ сүзе белән исламга чакырырга тиешбез. Ләкин кешеләр һәркайсы төрле тизлек белән хәрәкәт итә. Әгәр без кешенең күңелендә иман орлыклары шытып чыгуын телибез икән, без нәрсә эшләргә тиеш? Бакчачы зур бер алмагач үстерергә теләсә нишли? Ул иң әүвәл җиргә орлыкларны чәчә, аның өстенә су сибә, аннан сабыр итә, көтә. Җир астында орлык нинди үзгәрешләр кичергәнен күрми бакчачы. Иман белән дә шулай ук. Без кешегә хакыйкатьне күрсәтәбез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля хакында булган гыйлемебез белән аның күңелен сугарабыз. Алга таба ни буласы безнең ихтиярда түгел. Бакчачы бер айдан ук алмагачның җимеш бирүен көтә аламы? Ул бит җирдән әле генә шытып чыккан үсентәне әйдә тартыл тизрәк үс дип куллары белән йылкымый. Кешенең иманга килүе белән дә шулай ук. Дәгъват кылганда кешегә юнәлеш бирергә кирәк. Калганын ул үзе эшли. Алдагы аятта Аллаһ Тааля кире кайтып шул аятка әйтә: "Уду иля сабили раббика бил хикма", ягъни Раббыңның юлына чакыр диде. Без гадәттә кешене берәр кая чакырганда барасы бер урынны әйтәбез, шулай бит. Ягъни мәсәлән, әйдә авылга кайтабыз дибез. Авылга кайта торган юлга чакырмыйбыз. Әгәр фикер йөртеп карасак, монда да җәннәткә чакырырга тиеш булыр идек. Ләкин Аллаһ безгә моны икләмәгән. Дәгъват кылганда без бары тик кешеләрне Раббыбызның юлына өндәргә тиешбез. Аятның нәкъ менә шундый рәвештә килүендә дә хикмәт бар. Чөнки нәтиҗә бездән түгел, нәтиҗә ул Аллаһ Субханаһу ва Таалядан. Бара торган юлыбызның ахыр ноктасы бер, ул җәннәт. Ләкин Аллаһка илтә торган юллар күп төрле булырга мөмкин. Ул юлларның кеше кайсын тели, шунысын сайлый.